Россияда маймыл шешегі ауруының бірінші шыраға ашықланған. Санкт-Петербургта яшәүче Европадан қайтқан кіші шерлеген. Йығыш йықтырушыларының көбісі Испанияда тіркелген. Республика табиблары нәрселер фаразлы. Бұл хақта келесі язмада. Virus taralу географиясын кеңәйтә. Маймыл шәшәге шире дөньяның 50-дән артык илендә ачыкланган. Һәм менә 3 айдан соң Россиядә дә беренче очрак теркәлде. Оспа обезьян – это природно-очаговое инфекционное заболевание. Маймыл шәшәге авыруы гадәттә Көнбатыш үзәк Африка илләрендә очрый. Ул табигый чыганактан барлыкка килүче йогышлы авыру. Ә быелгы үзенчәлеге ул Европа илләрендә дә теркәлә башлады. Маймыл шәшәге авыруының төп билгеләре бизгәк, кеше баш авырту, лимфа узилларының кабаруы, тимгеләр барлыкка килү. Авыру нигездә җиңел формада уза. Инфекционистлар фикеренчә, балачакта бу ширдән прививка ясату 85%-ка якын кешене ширдән саклый. Әмма яңа прививка ясау кампаниясе турында сөйләргә иртәрәк әле. 1980 еллардан башлап, шин шәшәк ширеннән вакцинация туктатылды. Чөнки шир тулысынча бетерелде. Бу ахыргача прививкага бирешкән бердән-бер йогышлы авыру. Маймыл шәшәге шире авыру белән тыгыз элемтәдә булганда югарга мөмкин. Яңа вирус турында шәһәр халкы әлегә аз белә. Так, особо ничего. Нет, не боюсь. Ковидом переболел, значит и оспой переболел. Авыруга оператив диагноз кую һәм дәвалау өчен республикада бөтен кирәкле шартлар бар. Хәзер табиблар махсус укулар уза. Пациентларны урнаштыру урыннары билгеләнгән. Беренче чиратта йогышлы авыру хастаханәсендә дәвалаячаклар. Фанис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары.